Мен бастан бу борота гаражка турурукпун багарамын көрдөн барбыдым. Оны булан юкуты көрөн барамын те. Оны объявлениялар барды. Бу шиттен терилтегени. Оны көрөмүн тиемин кепсетемин хаямын. Бу как раз то беремете де. Пандемия береметер WhatsApp через кепсетем барамын офистара антак базалар керек. Базаларга тиемин оны кепсетемин колду доорда хамд бутуротдум. А так маны эттеха бужа 2 борота. Бастыгы боротун эме Покровская таракы генә мине хатырыр һәҗүттәр. Шит еще батык турар, шуды монтажтылар, хора профессиональный. Олиһим мен аны хаямын, сөйләмин бу кистән уже хаямын монтажта һәҗәвен. Оны уларны әйәхә сөйләмәтәсе аны кинләргә тураттарга гидер.